TV. Күзге моңсулыкны ничек җиңәргә дигән сорауга төгәл бер дөрес җавап бар. Ул да булса тәмле пешереп ашарга кирәк, дуслар. Сәлам, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм бездә бүген кунакта тәмле ашлар пешерергә диеп, сезне җиңәргә диеп килде Татарстанның от кызган артисты, популяр җырчыбыз Алсу Әбелханова. Исән, Аллага шөкер, Алсу нәсәләр күтәреп килдем. Сианы ышкындыр кулыңнан ул әйберләрне. Алсу. Юк, кая бүләк кая, Алсу? Бүләкме? Мин үзем бүләк. Сөю алып киләм дип кенә җырлый алам мин. Алып килдеме син? Сөю алып килдем. Әйе. Кой истәлгә. Сөйнеш була. Хәзер менә без матурлы тәмле генә. Табага сал сөюне. Ризык пешерәбез дә, җиңәбез дә, шуннан соң сөйнәбез. Ага, син дә иреңә эштән арытып атлашып ясыңмы? Ирем, бүген кичкә сөю. Бүген кичкә. Мин бүләк дип. Бер таба мәхәббәт кыздырдым. Бер кәштүр сөю. Андый хәл булса бик әйбәт булыр әле. Бер эш литр шатлык. Әйе, без шулай. Алсу, рәхмәт, тәмле булды. Рәхмәт, тәмле булды. Безнең тапшырыбызның шартларын син беләсең. Кабатлыйммы? Әйдә, кабатлыйм. Безнең тамашачылар өчен кабатла, мин беләм. Димәк, телевизион тамашачыларыбыз рецепт юллый. Мен сиңа ул рецептны хәзер тәкъдим итәм. Син шул рецепт буенча нәрсәләр бүген пешерәсең, кыздырасың да, ахырдан шулай килеп чыгарга тиеш. Нәкъ менә фотодагы кебек. Прямо матур шулай, гыйме? Бөртеге, колбасасы. Ярар. Икмәгенә. Син Туры килеп беткәч. беләсең. Әгәр дә шулай булса, син җиңүче һәм сиңа безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ашык акционер җәмгыятенә менә бу 10нчы таба сиңа булачак инде. Мин шуның өчен генә килгән Булат, чөнки мин җиңәм, чөнки син беләсең минем җиңгәнне, эшләп куябыз ризыкны. Җиңә алмасам, алай да болай итеп куйым инде, җиңә алмасам, бу табаны без юллыйбыз. Шул рецептны безгә Бирмим. Язып җибәрүчегә. Сөйләштекме? Сөйләштек. Әйдә, игътибар экранга. Кем икән сиңа каршы бүген көрәшүче һәм нинди рецепт юллаган икән? Әйдәгез. Сиддикова Әминә, 22 яшь, Казан шәһәрендә яши. Казан театр училищесын тәмамлаган. Әлеге вакытта Габдулла Тукай исемендәге Әтнә татар дәүләт драма театрында эшли. Кичкенәдән әнисе янында пешергә өйрәнеп үскән. Шулай итеп Алсу, таныштык Сиддикова Әминә белән. Сиңа каршы көрәшүче кызның мин хәтта фотосын сиңа күрсәтәм ким? Юк, син Әминәне күбрәк жаткансың инде. Менә шундый кояшлы, шундый ачык йөзле, елмаючан. Мин шулай итеп пешерергә тиешме? Сиңа юк, син менә пешерергә тиешсең хәзер. Юллаган менә шундый рецепт. Ну, беләсезме, менә монда сыр кирәк. Сыр, гади гына сыр түгел. Пармезан. Пармезан кирәк, бармы сезнең пармезан? Табырбыз, без аны беләсезме, катырып алырбыз бераз. Суыткычта. Юк, без аны озак кына стәлдә тотарбыз. Бер ай. Ул пармезан. Пармезан бер айга тотмыш, ул бер ел тотыла. Ким дигәндә. Менә шуңа охшашрак мин сырына бәйләмәм, неме? Ярар. Ләкин бәләр шундый матур булсын, исендә калдыр. И менә шуны 2 яфрак булырга тиеш. 2 яфрак, өчәүләрне ачып карасаң күзне, күрәсең өчәү. Һәм помидор. Сөйләштек, Алсуны син моны гына башкара аласың. Әлбәттә. Сиңа моны инде шап. Имә бик күп булса безнең коллектив зур, бер таз. Ярар. Спагетти безгә пешерсәң, шайтып бизәсәң, таба синеке. Сөйләштек, сиңа уңышлар телим дә, эшебезне башлыйбыз. Шайтып Алсу, син сораган бүтән ингредиентларда истәлдә диярлек. Ну, бераз гына аерылып торалар инде. Шут. Әйе, спагетти башка. Сыр башка. Шампиньоннар зур. Ярар, без алардан бәләкәйләтербез. Әни бары урманда. Әйе, бәләкәйләтербез. Ярар. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Алсу, нәрсәне башлыйбыз? Мин инде монда беләсезме, безнең су куйдың кайнатыргаймы? Һәм менә монда хәзер май салып, сковородкада, пожалуйста, табаны кабызыгыз әле. Әйе. Юк, кабызам Алсу, битендәй. Бу май битеме? Бу сезнең май битеме? Бу май. Май. Алсу, сиңа бүген инде ярдәмгә киләчәк, әйе, менә син инде аңлап торасың. Сиңа ярдәмгә киләчәк безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ашык акционерлык җәмгыятенә менә бу искиткеч шәп таба, менә бу искиткеч шәп кастрюль,
әйтәм Күрдеңме нәрсә мин алдым? Нәрсә бүләккә булачак. Бик куркам алсу. Димәк, Кукмара Сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт сабан Германия технологиясе буенча Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлык өчен әлеге заманча шәп савыт сабаны сез дуслар интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Яисә барасыз фирменный кибетләренә, Кукмарада бар. Фирменный кибетләре бар Казанда алар 3. Беренчесе аның ачылганы Павлюхин урамы 114 адресы буенча, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Һәм инде кварталда менә быел ачылды Мусин урамы 23Б адресы буенча кибетләре, фирменный кибетләре киләсез, инде җаныгыз теләгән кәчтүрүл табаларны сатып аласыз да игезгә алып кайтып китәсез. Бу сезгә дә кагыла алсу, әгәр дә андый мондай ота алмасагыз, яисә берәр төрле кәстрүл, мәсәлән, бик зур шаганы кәстрүл, зур кәстрүл шаганы үзенә. Шундыйны сатып алып кайтасың өеңә. Алсу арттырам әйтсем миңа, арттыра кирәк. Җитегә куйгыз мөмкин булса. Куябыз бик мөмкин. Әйе, рәхмәт. Куябыз хәзер аны. Ничек кызмый. Кызау. Сабыр ит. Дия. Синең план нидерәк хәзер? План бик гади. План бик гади. Индейканы тауыкмы бу индейканы кыздырабыз. Күркәне. Әйе, кыздырабыз. Шунда шампиньоннар салабыз соңрак, чөнки алар тиз кыза. Шунда шампиньоннарны сикилеш ташырга ярый. Әлбәттә. Аннан соң соус ясыйбыз, бераз ни булсын өчен? Куйрак һәм подливасы булсын өчен, име? Мин суган белән дә кыздырыр идем, ләкин анда күренми, суганы бармы, юкмы, суганыгыз булмагач. Суганы идә кыздырырсың. Сугансыз да ярый, әйе. Һәм инде аннары матур гына бизибез, сливкалар белән соус ясаганнан соң спагеттины пешерәбез кайнау кергәч. Ул бик тиз пешеп чыга. Ярый. Анышлык, бик озак тотмыйлар. Өйрәтермен мен ничек спагеттины озынча килеш шундый бәләкәй кастрюльдә пешерергә, кайберләре бит ваталар, зур савыт алып, буйдан буйга. Саласың үзе бер кертә китә бит ошонда. Нигә син минем бүтән серләрне ачып бетердең, безнең тамашачылар? Син генә сер түгел. Ул серне инде итальяннар әллә кашан дип шулай белә. Чыгарганнар. Тоз салабыз хәзер без монда. Шәйтер балсу без инде ноябрь аяларына аяк бастык. Әйе. Көзнең беренче 2 ае узды да китте. Әйе. Тоз салдым суга. Ярар. Булгатам. Октябрь айында туз салдым, менә бу ноябрьдә дә туз салачакмын. Я, кайларда бардың? Син гастрольләр булды дип беләм мин. Әйе, без төрле төбәкләрдә булдык. Татарстанның төбәкләрендә, шәһәрләрендә, Россиянең шәһәрләрендә. Бу нинди коллектив белән? Бу инде безнең коллегалар, артистлар белән бергәләшеп. Солянка кебегрәк. Син бит беләсең, мин үземнең сольный концертлар белән йөрмим. Казанда гына чыгыш ясыйм. Казанда гына, һәм бик зур проектлар белән, чыгышлар белән башка шәһәрләргә чыгам. Һәм беләсеңме, менә мин кайтып кердем, яңадан чыгып китәргә вакыт җитте. Ноябрьдә шулай гастрольләр бик күп. Анда инде без Мәскәү шәһәрендә яшәүче продюсерлар белән, алар оештыра торган концертлар белән шулай ук 10 көнгә чыгып китәбез концертлар белән. Я менә Мәскәүдә син мин беләм алар оештыралар концертларны Россиянең зур шәһәрләрендә. Әйе. Ел сайын быел 4нче ел. Алар белән эшләү җиңелме, рәхәтме? Менә безнең Татарстан продюсерлары белән чагыштырганда дип әйтик, менә профессионаллык якта. Әйе. Алар эшлиләр бераз башкача. Аларның бик көчле реклама һәр шәһәрдә һәм аларның түләүләре бик һәм регуляр дип әйтик. Шулай иттереп Бик задержик. Әйе. Менә спагеттины салабыз. Кайнады инде ул, кайный. Бөтенсен салабыз, еме коллектив зур дип әйткән идең бит. Зур коллектив, күбрәк пешер. Oysa мин монда проба ясасам башкаларга калмаганнан соң. Син пробалар ясама, пожалуйста. Мин менә бу бер белән эшләрсең дигән идем, яра. Юк, агач белән эшләргә кирәк. Әйе, шундый таба да. Бу бит, юк, мин пластикны бик яратмыйм. Мин тимер яисә агач яратам. Менә тимер име? Ниде учлы. Ләкин ул кисми, кара. Менә кара. Юк, мин кисеп күрсәтәм. Кирәкми. Юк, мин үзем күрсәтәм. Шампиньонны. Ул үткін булса, былай иттерсәң, беләсеңме? Алсу, иреңдә үткін неме пишакларны? Минем хәзер улым алайым, эшләйин дулай берне. Ну, шулай булгач. Сөйініп, рәхәтләнеп, куанып. Ярар, гымбә өчен әйбәт инде бу. Әлбәттә. Һәм беләсеңме, без берсендә үткенләгән идек. Әйе. 2 тапшыру рәттән
Kol kesildi mi? Necha qo'llarini kesib bitirdilar. Aha. Şunun için shunday Shuning uchun yo'q, biz ana maxsus alik kirpishga urishdi biz. Ko'p narsani uchun. Barmoqlari opit kesib. zo'r. Champinyonlarni vaqlaymiz. Tak. Rasmda olay to'g'iliydi. De shulay. Yo'q. No onda balakay champinyonlar ular silikon Yaraydi, edi. asunchikda yaraydi. Yaxshi. Endi Qo'ytingiz, men baribir rasmdagi kibik ishlab qo'yam. Sen bilasan. albatta, also. Mendir yangilik olib keldim deganing ali sen. Aye, Mendir yangilik shunday bir Yangilik deb motor duet yazarım desem biz. hozir endi u yangilik da tugul, chunki radiolarda yangrab yota. Aya. Lakin Ufada, Bashkiriyada yashovchi mening yaratgan jurchilarimning birisi Metr deb aytdik. İdris Gaziyev bilan biz yangi duet ishladik. Ул mening xiyolim edi, ham xiyolim turmushga oshdi. Zamoncha bir jir. İdris abi shulay o'zincha ochildi deb aytdik. Yangacha ochildi shu duetda, chunki bu bit endi zamoncha jir emi. Ул bizning ko'proq klassik jirlarin, xalq jirlarini boshqaram. Lekin estrada jirchisi bo'laroq da ul bek usta. Obrazlarga kirib, shulay jirlab bitdi o'zlarni. Obrazlarga kirib jirli ul Meni o'ylanib. ko'zdan aytaram jirni chek yozdirganin alim. O tikkina bosib tura olmaydi mikrofon qarshida. Ул ayta bit men g'umr menim bit endi necha aytirga g'umrlik mudrost bor dey. Turmushdagi aql. Turmush tajribasi, Shunga ko'ra men ziraklik. o'ylanib jirlayim deb ol, men aning bilan bek kelisham, aning jirlaganini bek yaratam. Jirni o'zi Qissin o'tkazib. tag'in, qissin aybatgina. Yo'q, aybat bo'ldi buni. Evet, men aning ne kerak biroz. Oltin sutga kirib kerak. Men, конечно, tag'in vaqlatir edim buni. Yo'q, kerakmi? Kerakmi Asosini bayda deysan. ginbangingda vaqroq bo'ldi. Mana biz bu yerlaringda qizg'an. O qissin, o oq Suvda bitsin deb biroz. Oq bo'lmasin, ay, suv bitsin. Ayi. Onun bilan duet yazdığı ideyasını sen taqdim etdin, u taqdim etdi. Biz bu fikrga ikkimiz de keldik, chunki gil bir yo'li ikimiz ikki shaharda, ikkimizga da eng shunday fikr. uchrashgan sayin biz bir-birimizga komplimentlar yasab. Maqtaysiz endi bir-biringizni. Ay, sen shunday. Shunday yashqaram, sen Jirlaringizni yaratam deb ayye. Anlarsın endi. Duet jirlasak nashar bo'lmaz deb, chunki biz yoshgina Ufaga yuribmiz bit endi, allar shulay bizga kelalar. Bir sahnada chiqish yasarga og'ir tugul. Ayi. Ne şulay. Avtorlar kim endi aysa yaxshi. Menga avtorlar ijod. Mening bilan birga bu shedevr. Mening bilan birga o'qigan, konservatoriyada o'qigan Rodion Yefremov ismli yigit. Bilan men uni. Ayyi. Yozdi. Keyin bu shedevrni bu jirni kim ijod etdi? Sen menga shunsin ayt endi. Ayyi, konservatoriyada birga o'qigan edik biz bir yigit bilan Rodion Yefremov ismli. Ул menga taqdim etdi shu jirni. Aranjirovkaсын yasadi. Bik ustagina shulay konservatoriyada o'qigan ham boshqa respublikada ijod etgan, hozir bugungi kunda bizda yashay aranjirovщик. Aytmim ismini. Ha bu aranjirchi qarab o'tirib qarayli. Ot olsu, Aytmim. Aytgan bo'lsa ko'pmi ishim bo'lar edi deb ablaysiga. Yo'q. Suritibgina aytirman o'zingagina. Yarabasi söylashdik. Ham shunday motor jir kelib chiqdi. Menimcha u shunday zamoncha shunday motor mening ko'nglimga bek yaqin, xush keldi. Ham Idris abi shulay deydi. Tezgina yaratdi bu jirni. Hozir endi tomoshachilarning fikrin bilirgagina qoldi. Shulay. Ya also. Bizga bilirga qoldi. Gimbani qachon solasin? Salom. Bir. No, mana onun xatni ko'p sorgan tugul. No, kollektiv zo'r deganga men ko'proq yasadim, deymi? Gimbani. Qaraydi. Gimbani. Kollektiv uchun. Bu qatasın sen ham? Bilasizmi, sousni ayrim ishlarga kerakdir deb o'ylayman men. Gimba bilan sousni. Ile birga yasaysizmi? Mana bir mal so'z, bunda bitsin. Sen bunda hozir kirashchi. Men qarab seni Mana kommentariy berishigina. Bugun bilan sousni ayrim yasasang da bo'la, birga yasasang da bo'la. Unda nishik yasalgandir. Men shulay uyda turlicha yasayman. Qayshan? Keyifga qarab. Yo'q, qayshan mana indeykini ayrim qizdirib sousni gimba bilan ayrim yasayman, qayshan birgalashib. Ayda bugun tamabız birgina qo'qmaras soatlar defitsit. Olsa sen olay demak, ishondir. Defitsit. Bizga tabalar bek ko'p.
Керек болса мен саған соус үшін айырып таба беремін. Сен құмаш аулысың. Әйдә сен өзің нетесің ме? Мен саған құмаш алайын ба? Әйе. Also. Қыссың әлі бұл. Ярар, мен сен әйтіп болсаң, ярар, ижатны қалдырабыз біраз. Аңлашылды, ме? Ижат білен. Нишеге Ижаттан біраз аңлашылды. Сен әйтіп болсаң, міне, менің олым енді пышақ өткен дейді. Әйе. Ұлы олым тегі. Әйе. Музыкаға ғашық егет. Yok, Michael Jackson'ға ғашық. Майкл Джексон, ну, Ижатына. Ал Майкл Джексоннан башқа нәрсе тыңламай ма? Бір нәрсе тыңламын, бүтін. Только фанат Майкл Джексонныкі. Beatles, Ariana Grande. Ол жырларны біле, лекен аның будильник Майкл Джексон біздің үйде. Телефонда Майкл Джексон, бүтін жерде Майкл Джексон. Әлі бұл мауығы ұзмады демек. Әлі ұзмады. Ол қазір бейіми. Бейіми. Аңа подражать етіп ие, ләкин тыңлай келді. Урокларын жасағанда адам наушниклар киіп тыңлап дәрістер ясый. Мен енді нешік сен жазасың, ойлайсың, һәм тыңлайсың, сен құмаша ауламай ма? Барсың, бірге эшләп болады. Анарсың өзімні еске түшірем, һәм шуннан соң тәнкидләмейм, чөнки өзібізде шулай мен музыка қояйдым, шул вакытта укый да идем, нәрсә эшли дә. Ул яшьләргә булышагына. Ничәнче сыйныфта укый инде ул? 8-нче. Музыкадан тыш спорт белән. Әлбәттә, ул безнең бик ул самбо белән 4 ел шөгыльләнде. Хәзер 2нче ел айкидога йөри, бик яратып, интернетларда карап, изучать итеп үзе тренерлар аны бик мактыйлар һәм шулай ук бассейнга йөри. 3 ел бик әйбәт матур йөзә. Ничек өлгерәсең ул барысын? Белмим балалардан өлгерә. Син аны белмәйсең. Не белмим, үзе йөри. Тик атна башында дүшәмбе көне улым яра булмышлар, син атна вакытында булам. Чөнки без яшибез Олимп менә шушы якта, Дворец единоборств сул якта. Җәяү генә. Бөтенсе кул астында. Кул астында. Шуңа күрә йөрмәскә гөнаһ. Кешесе 1нче сыйныфка китте бу ел. Без аны бик Менә бит нинди зур вакыйга. Не нагружаем слишком. Әле нәрсә дисең, кайтып портфельләрен атмадымы соң? Нәрсә бу 11 елга мыни бу дип? Ул әйтә. Үзегез укыгыз. Мин сораган идем, әйтәм, улым садикта күбрәк ушыймы, мәктәптәме? Садикта күбрәк ушый, конечно, дип әйтеп куйды. Уйнарга бит ирек бирмиләр. Алар әле уйнарга өйрәнгән. Ул аңламый, ничек озак итеп нәрсәдер язып утырырга була. Ул менә шундый пока еще черточкалар, точечкалар ясап утыра, бер-икене ясый да. И арый да, барып уйнап килә. Дәрестә вакыт. Мин аны кире утырдым. Тагын өйдә инде әлбәттә. Нишләп 1нче сыйныф балаларына өйгә эш бирәләр соң әле? Бирәләр. Булмый дигәннәр иде, күп итеп бирәләр. Бала кайлар бирәләр. Инде абыз. Шулай. Моның суы бетсен, бу әзгенә. Су. Ашып торсын шуңа. Су кайнап бетсен өчен. Мин аның нәрсә эшлисең калды синең монда. Әйдәбез. Мин хәзер сырны нитәм. Угыштан чыгарасың. Бит ахырдан гына кирәк. Юк, булсын, әзерләп куям. Тәмәтәмне. Тузы әзрәк һәртан туз истибез. Гүмбәгә туз күбрәк булса яхшырак. Алсу син монсын да кара. Хәзер инде моны алырга кирәк. Син беләсеңме, сен без берсендән чек тикшергән идек. Ничек? Менә бу уермеш. Юк. Ашап карап түгел. Ничек? Бер җигет килде, әйтмим дисемен. Әйт инде. Менә бай алды да. Шал стенага. Менә изидә калган әле һаман. Ябышты. Ябышкан димәк әзер ди. Ничек инде шулай иттер. Ремонт ясап китмәдеме шуннан соң? Юк, без аңа штраф кына шәпедек. Ярар. Бүтә чакырмадык дисең инде. Юк, чакырабыз. Бер концертта бушка җырлап китте безгә шуның өчен. Үзеңнең юбилейңдәдер әле. Биле берәр туганның юбилейында җырлап. Юбилейымда минем. Юк. 70 дип әйт инде, белсеннәр. Шуның белән шулдыр. Безнең пешеп чыктык менә бит нәрсә. Әйдә, тукта, башта мин менә моны тикшерәм. Ничек кенә чыгарып тикшерәм. Алсу чәнечкә ал. Ой, син уста, менә монда сал. Яли? Альденте булганмы моның? Альденте икән бу. Хәзерендә туз. Мин түзмәсем, мин кул белән тренда ашарым җит. Әле альденте түгел, пешсен әзгенә. Кара аны әгәр дә артык йомшак булып китсә, булсын. тәмле булмай. Мин ашый торам, син сөйли тор. Мин ашыйсы килә. Шмәгәл. Алсу кара, менә бу инде берничә секундтан хәзер пешеп чыгачак. Берничә секунд вакытыбыз бар, шулай булгач, җырны сөйләдең.
жырлап көрсәт инде хет бер 2 юлың булса да шул Идрис Газиев белән күңелдә Но калды Идрис Газиев юк бит. Мен Идрис Газиев урына басып матырам. Әйе, шундый җыр. Ашыктык бугай, әллә ялгыштык, мәхәббәт белән шулай ярыштык. Ашыктык бугай, аерылып шулай. Ашыктык бугай, ашыктык бугай. Идрис Абылгазиев әйтә, ашыктык бугай дип. Идрис Абанда рэп шундый җыр. Бугай, ашыктык бугай. Бу бала сиңа. Менә шундый җыр безнең. Йо. Макарон әзер. Әзер. Менә соус ясыз калды. Әйдә макаронны хәзер сыгабыз да. Тәмле генә матурлап бизибез. Димәк, дуслар, инде безнең Спагетти макарон, пеште. вермишель, спагетти, паста, моның исемнәре бик күп. Әзгенә булгатып алды, ябышмасын шул. Мин аны үзем булгатам, син паста яса. Паста. Алсы. Ясале. Паста димидем. Паста түгел соус. Әйе, башта без сыр әзерләп куябыз, чөнки Буа, әйбәт була. Я, шу. так. Асин гастрольләрдә булганда балаларны кем карыйсың? Кем алып кайта, кем? И Ходаем, кем генә Нянькалар карамый. бармы? Менә унар көнчек китәсең. Беләсеңме, нянька безнең бар иде, ул Әмирне үстерде. Хәзер Әмир үзе нянька. Хәзер улы малай карый кичеккенәсен. Соус эшләр өчен башта әз генә салабыз, ун куертыр өчен. Аны салабыз сливкига хәтле, чөнки сливкиның эченә салсаң, була шундый Түйірләр була. комочкалар инде. Камушка татарча түйір иде. Комочек. Камушиклар. Так, минем бар иде. Агач. Агач менә. Әз генә Та шулай. синең улың укыйда. Балада карый. Керәпкәдә җири, сам багада кадәр. Ничек балан да карап кирәсең? Хәзер бит инде безнең бәләкәй бала, малай үзе дә әз генә әйе үзе генә. Һәм инде әлбәттә минем иптәшем, ул гел булыша, гел балаларны. Иптәшең әйтмиме? Каралы хатын. Нинди аларга кирәк безгә? Нянька бар бит инде, чөнки хәзер кирәк түгел. Алар бит үстеләр, әйе. Ул үстерде безнең балаларын бик әйбәт итеп. Әз генә бер эшлибез, име? Башка приправалар. Сиңа әле нянькамның. Сезгә кирәк бит әйе. Приправалар булса тагы да әйбәт булыр, ләкин алар у Алар приправалар. бездә бар алсы бик күп. Син әйт кенә. Менә сливки хәзер салабыз да. Мин әз генә аз булды кебек. юк, әз түгел. Мин әз генә су белән кушам. Сливкины су белән. Нигә сливки булганда су? Чөнки менә бу сливки күп әз. Син бутка пешергәндә сөткә су кушасыңдыр әле. Кушам. Чөнки сыр сөте ул барыбер бик тулысынча файдалыдыр дип уйламыйм. Әз генә су белән. Син уйлыйсың безгә сыердан соуган сөтне алып килеп бирәбез, ул беләсең күп манда. Тем более порошоклы сөттә тем более. Порошокны түгел, күпме уланда фильтрлар ашабыз. Менә син әз дисең, менә караш куерды. Менә шуңа күрә әз генә су салсаң да ярый. Менә ул куерып китте. Бик әйбәт куерды бу. Асу булган. Безгә соус кирәк. Асу димәк, бу безнең әзер. Монда пешеп безнең хәтта линкәгә салып, матур итеп бизәп, буларны барысында ничек инде безнең телевизион тамашачыларыбызның хөкеменә чыгарасы гына калды. Шулай бит. Без синең белән хәзер бик матур рекламага китеп барачакбыз. Рекламада соң без сиңа әле тагын рубрикада әзерләп куйдык. Шулаймы? Шуңа күрә, маңа әзер бул дуслар, без китәбез. Реклама карыйбыз, очрашырбыз рекламада. Дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Бездә кунакта Алсу Әбелханова һәм Алсу без сиңа Әбелханова, шулай без кызлар чиктер. Чиктер яңгыр Әбелханова. Яра дөрес сөйләшергә кирәк татарча. Шулай бит Алсу. Я Әбелханова кирәк. Ханова. Без рубрика үткәрәбез һәрбер җырчы, һәрбер артист белән. Безнең рубрика бүген рэп сөйләдем, рэп укыдым, рэп җырладым дип атала. Ничек син җыр? Рэпны сөйлиләрме, синеңчә укыйлармы, җырлыйлармы? Укыйлар. Рэпны укыйлар. Бу русчадан карканды. Рэп читают. Рэп укыйлар. Менә да текстлар, без инде синең белән текстларны хәзер. Дөресрәк билгеләдек. Кем кайсы текстны укый? Син менә монысын сөйләдем. Син башлыйсыңмы? Кызыл ромашка юк. Нишләмәнем бу.
Күреш шәбәрәге мен башкарга тиеш. Нишләп Без мин сиңа хәзер башкарга тиеш? суефа уйныйбыз, беләсеңме шуны белән? Суефа. Ул су анда е һәм фа. Фа нотасы бар, су, е ул шулай ми нотасы кем Димәк, Әйдә. Әзер? Суефаны беләсең ди. 1 2 Белмим. Суефа. Так. Сен мине Аха. җиңәсең. Син ташма? Таш Таш. булды. Минем кайчы мин башлыйм димәк. Әйе. Сен әйтергән китсен, Булат әйтәм башлап. Юк, син башлыйсың. Мин көләм синнән. Ха. Мин бит аннан катырак көләшәм Көл. синнән. Безгә көй бирәләрме? Матур итеп Димәк, укыйрым. минем текст Берле собыл булсын. үтеп киткән елым дип атала. Йоу. Димәк, тәмле көрәшнең тагын бер узып киткән сезонына багышлана. Йоу. Рэпер Булат Байрамов башкара син йоу. Син шулай торсаң Юк, мин була. сиңа булышмыйм. Собыл үтеп киткән елым, собыл үткән көннәрем, шул көннәрдә из калдырып йөргән минем юлларым. Үтте бер ел, үтте гомер, дөньяларда үзгәрде. Кемдер туды, кемдер үсте, кемдер азрак картайды. Күпме бер ел, азмы бер ел, йомгак кебек сүтелде. Тәгәрәде көннәр, төннәр мизгел булып тыелды. Йоу, Come on, let's go. Йоу. Юкмы әле? Мин бик менә тегән юллар барасың. Әйе, бип тә Әйе. күрсәтмисең. Менә монда табада, ягиде. Киттек, давам итәбез. Үтте айлар, үтте көннәр, үзгәрешләр күп булды. Күп кенә эшләрде, эшләнмәгәне калды. Күп кенә уйлар уйланды, хыял утында янды. Үткән елга шөкер итеп, яңа елга куанды. Тагы бер ел өстәлде. Безнең гомер юлында сүнмәде өмет утлары, йөрәгебез түрендә. Йоу. Син монда скрипкаға тиешең. Юк, мин бим. Не бим. Булды. Минем рэп шуның белән шул. Шулай менә. Нишә кулчамыйсың, начар булды. Ура! Бу бит батл. Нишә сиңа кул чабырга тиеш. Хәзер MC Алсу. Минем кызыл ромашка. Син бу шигырьне танымы кемнеке икән? Юк. Иртәнге таң нурыннан. Уянды ромашкалар, әтет оқанды. Сиңа да шулук. Синең дә. Монда мин күрсәкләр. Come on everybody. Yo. Иртәнге таң нурыннан уянды ромашкалар, елмаеп хәвсләрдә. Лена караштылар. Йо. Әйбәт. Яхшы башладың. Тукта, бу минем паузам. Назлады җил аларны, тибрәтеп акчук нәрсәләр, чукларын, таксип төсләренә, хуш исле савшыкларын. Come on everybody. Так, син бисең. Назлады җил аларны, тибрәтеп акчукларын. Бусы булды. Шәшәкләр кайфланып, җәйгенә силкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Йоу! Ая. Ерак түгел моңаеп, утыра ромашка кызы, тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Йоу! Син якызы икән беләсеңме, син монда көлмәсең. Беләм инде, шуңа күрә әйтәм, сез көләсез ул әйбердән. Мен беләсең, укырга кирәк, хәр әйтәм. Юк, менә мин сиңа укып бирәм, хәр. Әйтте кызыл ромашка. Төнлә минем яныма ятып батыр сугышчы атты дошманнарына. Монда пулемет таушы кирәк. Менә шулай кирәк. Муса Җәлил. Бу бик тирән шигырь. Һәм аны әлбәттә былай итеп рэп шикелле укырга түгел, бу шигырь безнең сугыш турында. Моны рэпсыз гына. Мин инде моның матурлыгына кызыл ромашка дип башта игътибар мишәгенә сайлап алган идем. Бу мәхәббәт турындадыр дип. Бу бит Айдар Галимовның җыры түгел. Әйе. Кызыл розалар. Кызыл розалар яисә ромашкалар. Ойлан киттең. Алсын кушылыйсы. Ромашкалар. Сен киттең. Әллә нәрсә эшләттерәсез. Булды, Алсу, бик зур рәхмәт сиңа. Бик зур рәхмәт. Сезгә рәхмәт, мине шулай иттереп. Син рэп укыганың бар име? Менә рэп укыганың бар име? Менә син бүгеннән инде үзеңнең көндәлегеңә кайтып язып куйсаң була. Бүген мине тәмле көрәштә рэп укыттылар. Әйе. Дип, яме? Әйе. Алсу, бик зур рәхмәт. Инде әйдә синең рецептыңа күчик. Син әзерләгән ризыкны инде без хәзер Ашыгыз. ашыйбыз. Башта дегустациясы безгә кирәк. Баша күзләйбез. Тикшереп карыйбыз. Килеп чыкты икән синең спагетти, макароннарың. Сез биргән ингредиентлардан ничек тырыштым, шулай килеп чыккан. Дуслар, тагын бераз гына реклама һәм рекламадан соң инде дегустация.
Я дуслар, менә ул мин яраткан мизгел, тапшыруның яраткан иң яраткан өлеше ул да булса дегустация. Әгәр тикшереп кайбыз, алсу. Тарелкасы түгәрәк түгел, спагеттисы плоский түгел. Асы безнең гаеп дисең инде. Һәм шампиньоннары эре. Эре. Иде. Атыгында вак. Монда вак. Сыр пармезан түгел. Помидоры шул. Помидоры шул яфраклары. Һәм сыры да пармезан түгел иде. Но сез биргән ингредиентлардан Ничек кирәк шулай эшләр. ничек кирәк шулай эшләр. Соус та шулаймы менә? Гөмбәсе дә шулай, ите дә. Кап карыйм әле башта. Топ каралайды. Дегустация сап карыйм. Тәмле булса, Тәмле булса. бисмилла әйтеп баша, кем белгән. Гөмбәсе ничек? Спагетти пешкән микән? Пешкән. Итальянское блюдо. Форито. Форито әллә буррито? Форито. Алсам мин. Кисе алмыйм. Әйдән, ничек кирәк шулай аша теге озынча Зур итеп. порция белән беләсеңме? Озынча итеп шулай Зур. дип. Зур порция белән камераны сүндергәч. Макаронын вакытында сүндергәнсең, молодец. Артыктык йомшак түгел, мин яратканча. Альденте. Альденте булды бу. Ярар, син җиңүче. Конечно, мен 5-нче сковородка кирәк бит. Безнең Әминә исемле тыңлаучыбызга зур рәхмәт рецепт юллаган өчен. Дуслар, мин кабатлап әйтәм, менә бу артистларны җиңәр өчен катлаулырак рецептлар юллагыз әле безгә җиңәр өчен. TMTV телеканалының Instagram бар. Директна яза аласыз. Күрсәтелгән номерларга барысы да бар бит. Миңа җибәрегез, минем директор Булат Байрамов. Үзем бирәм менә ул рецептны редакторларга, менә ул артистларга. Минем сезне җиңдерәсе килә, ләкин бу алсу өчен бу рецепт бик гади шулай булгач безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмар Битаса базы булды. Ура! Ашык акционер җәмгыятеннән әлеге табаны мин алсуга бирергә мәҗбүр. Җиңүче итеп игълан итәм. Ой, иремне каршы алам. Ага, төнге сәгать 3-тә кайтсаң. Юк, алай кайтканы юк. Нәрсәки профилактика өчен дә шулай каршы. Йоклаган вакытта бам берне. Юк, алай. Нәрсә өчен булса әле мин әле беләм, нәрсә эшләргә. Алсу, бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Мингә яңа ачышлар булдырганыгыз өчен, рэп укучы теге. Рэп укыганың өчен. Гомумән, гаилә бәхете телибез. Рәхмәт. Балаларым, исән-имин син булмаганда укып, тәмле ашап, син булмаганда. Һәм мин булганда да. Үссеннәр, Тәртипле булсын. тәртипле булсыннар. Син инде гастрольләрдән кайт һәр вакыт. Тәмле эшләр алып кайтып. Рәхмәт бик зур. Ямен, иҗади уңышлар, яңа җырлар, яңа дуэтлар көтәбез. Синнән әле 5-нче һәм соңгысы булмасын. Әлбәттә, рәхмәт. Без дуслар сезнең белән саубуллашабыз. Күбрәк рецептлар языгыз, безгә кабатлап искәртәм. Безнең спонсорыбызга зур рәхмәт. Кукмар Металл Савыт базы Ашык акционер җәмгыятенә. Алар Instagramда бар, язылыгыз, төрле акцияләрдә катнашыгыз, твитләрне бар. Алыгыз, үзегезгә табалар, кастрюльләр, казаннар. Без саубуллашабыз һәм инде бу минем шәнешкә алса. Син һәм бу тәлинкә дә мин икән. Бүгенгә саубулашабыз сезнең белән. Тәмле яшик, тәмле ашык һәм инде тәмле көрәшне. Тат Мустафа телеканалында атна сайын күзәтеп барып. Алсу рәхмәт. Сау булыгыз.